Кон тапшырыгы эзләүчеләрнең саны бик күп иде. Мөслимнең үзендә гомер итүчеләр генә түгел, шәһәрдә эшләп яшәүчеләр дә донор булырга дип ерак араларны якын итеп кайткан иде бу көнне. Үз гомеремдә бер 150 тапкыр бирә торганмындыр. Кирәкле бер дип уйлыйм. Күп кеше китеп ята. Бөтен малларның бар, ирем бөтен кешеләр дип уйлыйм. Үзем сәламәт булганда ярдәм итәргә кирәк. Донор булу кеше үзенең сәламәтлегенең ни дәрәҗәдә булуын да белергә ярдәм итә. Бик күпләр кан тапшыргач сәламәтлекләре яхшырып китүенә игътибар иткән. Минем күптәннән бер 30 ел гына инде элек биргән бар иде. Шуннан соң бер тапкыр да кан биргән юк иде. Бирәс киләдер минем, шаллыга нигә барып йөрү бик мәшәкатьле анда инде. Документлар туры кирәк, менә шундый мөмкинлек булгач инде мин шатланып риза булдым кан бирергә. Бу бик тә файдалы эш. Беренчедән үзең өчен булса организмга чистарыну шикеллерәк килеп чыга инде, кан алыштыру шикеллерәк килеп чыга. Һәм икенчедән без бит инде күпме менә шушы канга тилмергән кешеләргә ярдәм итәбез, күпме гомерләрне саклап калабыз. Йорчалы шәһәренең кан тапшыру үзәге хезмәткәрләре бу көнне 100дән артык райондашыбыздан кан алды. 18 яше тулган һәм гәүдә авырлыгы 50 килограммнан да ким булмаган кешеләр тискәре күрсәткечләре булмаганда донор була ала. Мы сегодня приехали в Муслюмово. Нас очень хорошо встретили, желающих очень много. До этого мы были в Агрызе. Быть донором очень почетно. Халык бик актив катнаша. Хәзерге вакытка инде 30дан артык кеше килде, тагын көтелә. Бу бик мактаулы дип әйтәсе килә, чөнки күп кешеләрнең гомерен саклап калуга бу ярдәм итә. Бу көн бөтен дөнья календарьларында кызыл төс белән билгеләнгән. Донор канын травматология, хирургия, онкологиядә ошыгыч операциялар вакытында киң кулланалар. Донорга кан тапшырган көнне туклану өчен 822 сум күләмендә акчалата компенсация бирелә һәм уртача хезмәт хакын саклап калып 2 көн ялда бирелә. Лилия Шәймиева, Динар Мингажев, Мөслим телевидениесе.